Onun kapitalayım. Так, иди сюда, на. Дышат, я все равно татарин. Секундында ук иштен алдырды, бүтән башка эшкә алмаска дигән канун кертергән мин. Моны судка чакырдылар. 1 февральдан соң Элдин Грейның тормышы үзгәрерме икән? Biz başlarga жыйнабыз мисың bu fani dünyada biz нәрсәдә başlarga жыйнабыз мисың? Әйдә исән нәрсә вакыт җитте. Кара ничек утырам мен, күрәсең? Әйдә кеше. Максыз булай утырам. Менә. Син нишләп болай торып Бу мин бит, бу мин. Бу мин, балачакта тарихын сөйлим әлегә минем. Тукта башта исәнләшик. Сәлам дуслар. Бүген янәдән дүшәмбедә сезнең белән яңалыклар түгел тапшыруда очрашабыз. Дөрес сөйли, янымдагы эшләр кадый. Мин 9-нчы килешәм аның белән һәм сезгә дә ассаламу алейкумнарны җибәрәм. Менә беренчедән бу мин. Шайдыр. Bu benim yaş çağım, kız çağım. Görüyorsun uşağım, Kamalan'ı bistesine gelip beni düşürüp gittiler şöyle, Arif Batışlığına koydular da gittiler şöyle. Ne kadar şöyle yürüyeyim. Yani Zengar Arif bası var bir de, onda sim barası ötülen. İrtege sara, mektepke bara, parasıyla sumkasın kara. Siz neydi Alifbadan okudunuz? Min bilen mındaydan? Biz mındaydan okuduk. Min de şundaydan okudum. Banası bizden işin yok kanarak. Tegisi nişiktir, yırağırak gibi. Син турарак утырга тырышың да ту баланың монда муены сыңган күп. Муены сыңган да бурны сыңган. Мине дә бердиләр. Безнең ниләр, бер тарихыбыз бер генә. Димәк, 1 февральдән безнең ана капиталы күләме артачак. Аның күләме 11,1%ка күтәрелеп, 775,628 сумга кадәр җитәчәк икән. Бу икенче бала өчен. Бу беләсең, onun капиталымы? Бу икенче бала табучылар өчен, беренчеләре өчен, беренче генә бала табучылар 586,946 сум акча алачак дигән хәбәр бар. Аллаһка шөкер. Нәрсә әйтмәкче булам, нәрсә дип әйтмә. Бала үз ипи белән туа. Дип әйтәләр. Шуңа күрә азмы күпме булса да бу акча ул кадәр күп тә түгел инде, әмма шулай да аның булып торуы. Бүтән күп түгел кит инде. Шулай да аның булып торуы бик тә ярдәм итәчәк гаиләләргә. Кәеф тотып торачак. Начар интернет өчен штраф түләтәчәкләр икән. Россиядә суверен Рунет турындагы законны бузучыларга карата административ штраф кулланылачак һәм аның күләме 3-тән 50,000 сумга кадәр җитәчәк. Ягъни сыйфатсыз интернет таратучы операторлар һәм технологик шелтәрләр хуҗалары түләячәк бу штрафны. Шәп бит әйме? Шәп. Без бит инде интернетсыз тормышыбызны күз алдына да китерә алмыйбыз. Аны тикшерүчеләр бар микән соң? Аны кем ничек тикшереп йөрүләр микән? Аны инде тегенә ниләр язылыр? Заявлениеләр язып, шулай. Бәлки шикаят итүчеләргә карап тикшерү башларлар әйме? Бәлки аның үзенең махсус кешесе булыр инде. Ансын менә Безнең, димәк, СВОда катнашучыларның балаларын укытуга квоталар бирелә һәм хәрбиләрнең кирәксез фатирлары, ветераннар һәм теге атом электростанциясендә булган аварияны Чернобыльдәге әйме, шуның ликвидаторлары гаиләләренә бирергә дигән тәкъдим яңгыраган. Менә шундыйрак үзгәрешләр кертелде безнең февральдән. Аның ничегрәк тормышка ашырылуын инде ел дәвамында күрербез әйме? Ул беләсең, ул бит һәр ярты ел сыман кертелә кебек әйме? Ярты елдан инде дә булса бер үзгәрешләр әйме? Ул башлан күптән башланды, ләкин мин аның нәрсәсен сиздем әйме? Бер генә әйберен җәмәгать транспортында бәя күтәрде дә куйды, шуны гына сиздем. 35 Аны бер онытмыйлар хәзер әйме арттырырга. Бер онытмыйлар менә шул җәмәгать транспорты бәяләрен арттыру. Мин монда Казанга килгәндә 2000-дә иде бит әйме, пазиклар йөри иде әле. Әйме? Бәясе 5 сум. Троллейбус 3 сум. Менә бит. Әйме, күпмегә күтәрде. Беләсеңме, менә мин Роберт әйме, менә шушы җәмәгать транспорты дигәндә нәрсә нинди тагы бер кагыйдә яки канун кертергәме? Автобустан җәмәгать транспортыннан кичкенә балаларны куып төшергән кондукторларны секундында ук эштән алдырды, бүтән башка эшкә алмаска дигән канун кертергәм мин. Менә мин шундый хәбәрләр укыган саен шул хәтле җаным иши минем, беләсезме? Кичкенә генә балаларны акчалары булмау сәбәпле түләмәүләре өчен аларны җәмәгать транспортыннан төшереп калдыралар. Менә шул
Шок катам, неужели шул автобуста ул балалар өчен түли алырлык кеше юк икән, әйме беренчедән. Икенчедән менә ул кондукторның гомумән анда җансыз кешеләрне алалар микән әллә? Беләсеңме, минем тормышымда бер хәл булды, әйме мин аны әле дә оныта алмыйм. Мин университетта укыган вакытта шулай автобуста кайтып килгәндә bir әбиеңнең түләргә акчасы булмады. Бу әбигә түләр өчен минем дә акчам юк иде. Минем үземә генә студент чак бит инде, әйме, үземә генә билетка җитәрлек акча бар иде. Димәк, аны түләп мин үземә билет алдым. Теге әбине автобустан төшереп калдырдылар. Ул чакта минем үземнең менә әбием инде вафат булган инде, әйме. Шуңа күрә менә мин ул әбинең күзләренә карагач, әйме, үземнең әбиемне күргән күк булдым. Шул кадәр елыйсыларым килде, ләкин ул әбине яклап бер кеше дә сүз әйтмәде. Менә әлегә кадәр шуны оныта алмыйм. Минем түләгәнем бар ик өчен. Ладно, отстаньте дип. Мазганы хөрәләр бит ни кондукторлар, тавыш куптаралар, нитә башлар, шина аша башлар. Бош авырта, әкрен бас. Так, иди сюда, на. Менә шундыйлар бар бит, ачу чыга менә. Ул аның кондукторы да бит инде ниндидер беләм. Аңлыйсың, кондукторында арыган бит. Иртә таңнан эшли башлый, кичкә кадәр әйме, ачуын чыгаралар, ләкин нәрсә дә булса, син үзеңне тута белергә тиешсең. Соң шул әбиләр белән балаларга бәйләнмәсәләр була бит инде. Алар бит бердә менә синең кебек ир-егетләргә килеп кышкышмыйлар. Юк. Ашал ван дип әйтмиләр бит. Әйе. Элвин Грей. Так, әйдә. Хәтерлисеңме дип инде нәрсә булган беләсең бу менә ялларда? Юк, нәрсә булды? Бу баядыр ял итеп кайтып, Уфа аэропортына килеп төшеп, моның янына кем нигә инде теге полицейскийлар килеп, полицейскийлардыр инде. Әйе. Гражданки иде алар бөтенесе дә, моңа нәрсәдер, ниндидер повестка тоттырмакчылар иде судка. Так. Ниндидер эш буенча булар имеш монда Элвин Грей mesela свидетель шахид буларак бара әйме, ләкин мин белмим инде теге тулысынча әйтә алмыйм, сөйлә алмыйм аның әйме. Моны судка чакырдылар. Так, бу алганмы бу? Бу алмаган, бу повестканы алмаган, һәм инде үзенә әйткән, рәхмәт Уфа каршы алдың. Ниндидер теге имеш-мимешләр бар, имеш Элвин Грейның хатыны, кемәне Лиз, менә аның имеш туганнары ничектер теге права ясатканнар. Шуны белделәр дә менә хәзер тикшерүшләр алып баралар. Прикинь! Әстәгә икән. Элвин Грей менә сиңа ял итеп төшкәннән соң сразу наручники кидермәкчеләргә. Төркиядә җир тетрәү булган 7,9 балга хәтле җиткән дигән хәбәр бар. Бүген иртәнге хәбәр бу. 300 кешегә кадәр вафат булган, хәлак булган инде, әйме, яраланучылар бик күп. Һәм 2000гә кадәр бина җимерелгән дигән хәбәр бар. Әле монда съемкага килгәндә хәтта ниләрне карыйсың, әйме теге видео мизгилләрне. Әле һаман йортлар ишләп бара ди. Аллам сакласын. Менә аның үзенең ниндидер теге шәһәрләр исемлеге бар инде, әйме, интернетта гәрдә кызыксынучылар булса, Аланьеда җимерелгән биналар, йортлар юк, ләкин анда да менә бу җир тетрәү сизелгән дип укыдым мин. Аны мин дә ишеттем. Алла сакласын инде, әйме. Котышкыч хәбәр бүген иртә. Бу кайда гына булмасын, Төркиядәме, башка ерак илләрдәме, бу барбер бик куркыныч нәрсә. Менә исәнлеккә ни җитә? Байлыгы да кирәкми, әйме, ул хәтлек теге ширеп баю турында да хыялланырга кирәкми, менә исән сау булу турында уйларга кирәк. Безне беләм, гаиләле кешеләр дә карый, әйме, балалары булган кешеләр дә, гаиләләр дә карый. Димәк, сезнең өчен бер шундый бик матур бер хәбәрем бар. Безнең Әкият Курчак театрында Көнчыгыш шәрык әкияте мотивлары буенча Алладин спектакле премьерасы узды шушы көннәрдә. Дуслар, без анда үзебездә булдык. Шул кадәр матур итеп куелган спектакль, әйме? Кыска гына әйтәм, менә обязательно барыгыз. Син бүген русча сөйлим дигәнең түгелме? Знаешь, я, наверное, попрощаюсь по-русски, да? Хоть я говорю на татарском, хоть я говорю на русском, в душе-то я все равно татарин. Значит, уважаемые зрители Татнис Татара, желаю вам
Бурыча да сеша білмейді, тыңлама. Желаю вам оставаться такими же веселыми, как вот эта вот особа. Да, да, посмотрите, видите, какая она веселая. Да, вот улыбайтесь, скажешь, какая она. Роберт, лучше сен татарша сөйлесең, бурыча сеша білмейді. Нет, я говорю, какая особа, да, полностью улыбайтесь, какая она. Видите, я сказал, вы будьте веселы такой, как она, и она же улыбалась. Ыржайып яшәгез деп әйтмәкче булайын да бу. Я так не говорил, ты говоришь сама. Безнең биттеме шуның белән? Тәмам? Ты сама что скажешь? Вот если бета, это значит бета, если альфа, значит альфа. Йора. Бу Роберт. Нәрсәдер ишеп килә бүгін, әйме? Кахва, чисто кахва. Кахва деген болды, білмеймін. А знаете что? Вот улыбайтесь. Сезгә килешә, улыбайтесь. Сезгә иң яхшы теләкләребезне җиткереп, шушы тапшыруыбызны шушы урында төгәллек әле, яңа очрашуларда сезне көтеп калабыз. А девчонка, ты права.